Бәйрәмнәр белән котлыйсым килә, сезне якынлашып килүче бәйрәмнәр белән котлыйсым килә. Нинди бәйрәм ул? Бәйрәмнәр бик күп. Беренчедән Россия көне, аннан соң бит инде Сабан туйлары якынлаша. Менә бу атна азагында республика авыл районнарында Сабан туйлар узачак. Һәм сез журналист буларак авыл районнарга күп чыгып тикшерүләр үткәргән кеше бит инде журналист һәм Татарстан салаларында яшәүчеләр милли бәйрәмне нинди кәеф белән каршылай икән бүгенге көндә? Тел, милләт сакчысы булган авылларыбыз сезнеңчә бүгенге көндә нинди хәлдә? Бүгенге көндә тел милләт сакчысы булган авылларыбызны ниһаять былтыр булмый калган Сабан туйлары белән котлыйм әле башта. Чөнки ул безнең тамырларыбызның бер өлеше. Россия көне белән бик котлап тормасам да, чөнки мин Татарстанда яшәүче дип саныйм үземне, кемдер Россиядә ди. Әмма бер әйбер бар, менә былтыргы Сабан туйлар бер ел үтми калды. Шуннан соң ниндидер аның рухы югалды минем өчен. Аны ел сайын көтеп ала идек. Бер елны булмаган иде, без инде ияләнә башладык шуның булмавына. Менә кызык кына әйбер ул, бу ел инде бәйрәмгә, Сабан туйларына кайтырга да кирәк шикелле, шундый бер тойгы бар. Әмма бу бәйрәм кирәк, ул милләтне берләштерүче фактор. Ул безнең милләтебезне берләштерә торган әйбер. Нәрсә дип әйтим? Менә матбугатның да бөтен теләсәң инде әйбернең көче нәрсәдә? Менә ала кешеләр 1000 кеше йөри, алалар шулар, әйтик, бер гәҗитне. Әйтик, мин чыгарган Сиражи сүзе гәҗитен. Һәм кемнәрдер килештеләр минем белән, кемнәрдер килешмәделәр минем белән, мин язганнар белән. Менә шул вакытта 1000 кеше, 1000 үзе генә кешене мин тупладым 2 группага булып чыга. 2 төркемгә. Берсе килешүчеләр һәм килешмәүчеләр. Ягъни халык фикерен тудырдык. Менә бу Сабан туеның былтыр булмавы да халык фикерен шундый иттереп, эчтән тудырып куйган. Сабан туе менә инде булмаста кебек, ниндидер шундый һәм аны җилкенеп көтү, элеккеге теге җилкенеп көтеп тору әйберсе юк. Инде хәзер авылларга килик дип әйтим. Менә ул авылларның тормышы турында сорадык бит. Инде булса теге минем озаклап күрше бакчасы артыннан килү булды. Шундыкта беләсезме нәрсә? Авыл җире бүгенге көндә ул безнең телебезнең дә, динебезнең дә, гырыф-гадәтләребезнең дә сакчысы да, ашатучысы да. Әмма бүгенге көндә аны авыл белән авыл хуҗалыгын бутадылар. Ягъни авыл ул авыл хуҗалыгы түгел. Авыл ул татарның яшәеш урыны. Авыл хуҗалыгы ул җитештерү урыны. Менә шушы авылны татарның яшәеш урыны белән җитештерүне, производствоны бутаганнан соң татарга авылда яшәргә көн калмады. Чөнки заманында бүлеп бирделәр инвесторларга җирләрне. Күчләп алар алдылар, йөзләгән мең гектарлар белән җирләр алдылар, кайберләре 400 гектарга, 450 мең гектарга килеп җиткән иде җирләре. 300 мең гектарларга килеп җитте җирләре, аннан соң эш аршын җиргә кереп яттылар. Кирәк түгел икән аның кадәр җире, инвесторларның. Менә шушы әйбер бүгенге көндә үтерә башлады авылны. Ни өчен? Авыл кешеләре бу бит булай башланды. Теге 91 елда Ельцин колхозларны тарату турында указ чыгаргач, безнең Татарстанда тиз генә колхозларны таратмадылар. 96 елга хәтле көтеп тордылар. Кем җиңә яңа сайлауларда? Ельцин җиңәме, Зюганов җиңәме? Ельцин җиңгәннән соң аңладылар, коммунизмга кире кайту булмаячак. Тиз генә пай милекләрен, пай җирләрен бүлеп куйдылар да, аны халыкка тоттырмадылар. Инде ул теге Россия төбәкләрендә ул пайларны инде күптән ләшеп, инде олы агай аны әллә кайчан сатып эчеп бетергән, урнаштырып сатып эчеп бетергән иде. Безнекеләр әле һаман сайын авыл советларында ятты. Шуннан соң тиз генә милек пайларын тиз генә юкка чыгарып бетерделәр дә, кыры җир калганнан соң халыкка әйттеләр 2001 елда, алыгыз җирләрегезне диделәр. Халыкның бит эшкәртер техникасы юк, милек пайлары бит колхозның бөтен милке бүленеп бирелергә тиеш, пай буларак халыкка. Халык әйтә, нишләргә? Халык үзеннән сайлап куйды кешеләр һәм бу җаваплы кешеләр җирләрне тоттылар да инвесторларга 49 елга арендага биреп куйдылар. Хәзер шундый яхшы вакыт килде җирдә эшләү өчен. Хөкүмәт бик нык ярдәм итә. Бирә субсидияларында техникаларны яртысын гына түләү шарты белән әллә нинди шартлар тудыра, мөмкинлекләр тудыра. Хәзер кешеләрнең дә фермаларда бетте. Авылда эш тә калмады. Кешеләр, булдыклырак кешеләр мал-туар асрап, үзләренең фермаларын булдырып, үз азыклары хисабына үз фермаларын яшәтергә телиләр. Әмма инвестор абзый әйтә, мин сезгә җирне бирмим ди.
Менә шушы әйберне без уйлап яңадан кире халыкка теләгән кешеләргә җирне бирмичә, без авылны яшәтә алмаячакбыз. Бернинди дә милли үстерү стратегияләре кирәкми. Ул стратегия гәҗит мәкаләсе, притом начар журналист язган гәҗит мәкаләсе генә иде. Шуңа күрә ул гәҗит мәкаләләре кирәкми. Беренче чиратта авылдагы халыкка бир син җирен, менә эшләргә мөмкинлек бир. Бүген андый мөмкинлекләр бирелә. Bir mümkünlükni, акчасын bir, субсидиясын bir, тегесен мал туар алганда мөмкин ярдәм итәйме? Менә шул вакытта авыл яшәячәк. Авылда кешене тел дә яшәячәк. Авылны тотып тора торган, авылда кешене тотып тора торган милек булырга тиеш. Әгәр дә мин күргәнем бар кайбер җирләрдә, әле менә күптән түгел генә районнарда йөреп кайтканда, мин Шулман аръягында инде күрәм, кайбер авыллар, алар яшәмиләр, алар татарча әйткәндә выживают. Һәм беләсезме, Искәндәр әфәнде, сүзегезне бүлдерәм, чөнки менә һәр төбәктән чыккан үзенең меценатлары бар, әйме? Ничек тә булса, җитәкче органнарда эшләүчеләр бар. Менә шундый шәхесләр бар. Ничек тә булса, алар авылны яшәтер өчен үзләренең өлешләрен кертергә тиеш дип әйтүчеләр шактый. Һәм бүгенге көндә андыйлар бармы? Ашкынып торалармы? Теләктәшлек итәләрме? Әйтик, менә мәсәлән, сабан туйлар үткәрү, авыл тарихы турындагы китаплар язу, әйтик, шулай ук инде газета, журналларга, менә безнең тема буларак әйтик, газета, журналларга авыл халкын яздыруга үзләренең өлешләрен кертәләрме менә бу шәхесләр? Менә минем дусларым бар, әйме, бу Фазыл һәм Миндар Әгләмовлар, Чирмешәннең Әмир авылы егетләре, алар хәтта авылда туган балаларга 200 мең ярдәм дә күрсәттеләр, мәчетләр, үз хисапларыннан, алар эшмәкәрләр, Сургутта яши торган шактый бай эшмәкәрләр, алар үзләрендә, анда Сургутта да мәчет төзеделәр, хәзер Чирмешәндә мәчет төзеп куйдылар, үзләрендә менә үз авылларында яңадан мәчет төзеп куйдылар, зур итеп, матур итеп, мин аның ачылышында булдым бу ел кыш көне. Менә алар ел сайын кайтып авылда сабан туе уздыралар, үз хисапларына, ул шундый зур, мул итеп уздырыла. Бу бер мисал. Юк, бер мисал гына түгел. Менә андыйлар, әйеме, бездә бар шундый сүз. Татар байыса хатын ала, урыс байыса чиркәү салады, әйеме? Менә безнең татар меценатлары, байлары арасында мин күбрәк күрәм, менә шул хатын алучыларны күбрәк күрәм, әйеме? Чөнки ничектер татарда элек-электән матбугатта, ул театрда, бөтенесе сәнгатьтә, мәдәниятта алар бөтенесе меценатлар хисабына яшәгәннәр. Мәчетләр, мәдрәсәләр меценатлар хисабына яшәгән элек-электән. Бүген бу институт әкрен генә югала бара. Менә әйтәм бит, шул татар байыса хатын алага кайтып кала, әмма мөлкәтеннән бик күп чыгаручылар күрмим. Бар андыйлар, бар. Аз-азләпме чыгаралар, кайберәүләр күпләп. Мин менә бер елны кайткан идем. Нигә авылга, үзебезнең авылга кайттым, сабан туена шалтырата. Фәнис дигән авылдаш малай шалтырата, Искәндәр абый кайт әле ди, авылга ди, сабан туена күптән кайтканың да юк. Мин әйтәм, сабан туе буламы шул быел? Шул быел оештырганнар иде ди. Ул үзе анда тагын ярдәм күрсәтеп, шулай иттереп менә ясаган булып чыккан. Үз өлешен кертеп, шулай иттереп оештырганнар. Бар андый меценатларда, андыйлары да егетләрнең арада яхшы гына егетләр бар. Әмма бу әле бик аз. Бүгенге көндә аның белән генә алып барып та булмый. Бүген хакимият, хөкүмәт ярдәм итәргә тиеш. Беренче чиратта авылда андый кешеләр яшәргә тиеш. Үзләре авылны алып барып, аның өчен җаваплылык алып барырдай кешеләр яшәргә тиешләр. Ул кешеләр менә авылның үз эчендә булырга тиешләр, аларның милке булырга тиеш, һәм алар бу авылның юлы матур булуында, әйтик, яхшы булуында, зират кыймасы матур булуында, шишмәләре уңайлы итеп ясалган булуында, бөтенесен дә карап, тикшереп торырга һәм ярдәм итәргә тиешләр. Бездә бүгенге көндә бар, әлбәттә, үзара салым дигән әйбер. Күп очракта ул үзара салымны менә миңа бик күп редакциягә килә, мөрәҗәгатьләр, аларда анда әйтәләр, авыл башлыгы бик начар таш кайтарып салды да, ул ребетте, юкка чыкты, бетте юллар, безнең бүтән акча бирмибез үзара салымга диләр. Менә әгәр дә авыл башлыгы дөрес иттереп куллана, ул яхшы ташлар җәйле, яхшы юллар ясала, һәм ул зак эшләнә икән, яхшы эшләнә икән, закка җитәрлек була икән, авыл халкы бирәчәк. Без һәрберебез үзебез яшәгән төбәк өчен җаваплылык хисен тоеп яшәргә һәм аны яхшыртырга тырышырга тиешбез. Авылда калыр өчен әлбәттә инде ул бар көчен куячак, ул авылдан китү ягын карамаячак. Авылда беренче тотып тора торган әйбер җир, ул җитештерү мөмкинлеге бирә торган әйбер җир, байыту
әйберсе ул җир. Шуңа күрә халыкка эшлисе килгән кешегә җирен бирергә кирәк беренче чиратта. Һәр халыкның матбугаты, сәнгате, әдәбияты аның менталитетына тәңгәл. Ягъни бүгенге көндә татар матбугатын укыйлар икән, гәҗитләрне яздыралар икән, димәк, ул бүгенге көн менталитетына, татарның менталитетына туры килә, аның кабул итүенә туры килә. Димәк, ул дөрес юлдан атлый дигән сүз. Әгәр дә безнең эстраданы тыңлыйлар икән, ул бара дигән сүз. Менталитетына кемдер анда әйтә, ой, безнең татар театры, татар сәнгате, татар әдәбияты, мәдәнияты, ул инде шундый ди. Артта калган фәлән ди. Юк, ул артта да калмаган, алга да китмәгән. Ул безнең менталитетыбыз белән тәңгәл рәвештә үсә һәм бара. Безнең беркемнән дә ким дә түгелбез, артык та түгелбез, нәкъ башкаларча шулай. Шуңа күрә biz бары тик безнең үзебезнең бар шундый кешеләрбез, алар инде татар менталитетыннан чыгып киткәннәр. Алар инде урыслаша башлаганнар, башка милләткә йотыла башлаганнар һәм алар моны кабул итә алмыйлар. Шуңа күрә тәнкыйтьләр дигән сүз. Бүгенге көндә татар журналистикасының мин үз ягымнан караганда бер генә хатасын күрәм. Бигрәк тә ул басма матбугат чараларында әйтәләр, без мәгълүмат, яңалык җиткерергә тиешбез диләр. Басма матбугат яңалык җиткермәй җегетләр. Мин әйтәм һәр вакытта да. Җиткерми инде. Радио аны һәр ярты сәгать сайын җиткерә, интернет минуты, секунды белән җиткерә. Телевизор аны 2 сәгать сайын сөйләп тора, яңалыкларны күрсәтеп тора. Без атнага бер тапкыр чыга торган гәҗит яки анда айга 2 тапкыр чыга торган гәҗиттә бары тик шуны халыкка аңлатып, иң мөһим аспектларын күрсәтеп кенә бирергә тиешбез. Менә шәйнәп бирергә тиешбез. Менә шушы очракта аңлаешлы дәрәҗәгә җиткереп бирергә тиешбез. Ул аны гамәви куллана алырга тиеш, тормышында куллана алырга тиеш. Чөнки теге яңалыкны ишеттең дә, ул яңалык булды. Аны ничек кулланырга? Әйтик сиңа анда ниндидер дәүләт субсидиялар бирә, тегесен бирә, монысын бирә. Ничек итеп? Без менә шуны матбугат, басма матбугат чарасында аңлатып бирәбез. Менә шул формада барырга һәм ул аңлаешлы телдә булырга тиеш. Бүген безнең менә әйтик радиоларда, инде ул телевидениеларда минем тагын бер тапкыр бер чыган әйбер бар, анысы инде тел мәсьәләсе. Мин бит әле телевидение дикторы да булган кеше. Яңалыклар алып барган кеше, ул вакытта без 6 гына диктор идек. Менә 6 гына дикторның берсе буларак ул вакытта, ул телевидениенең тарихында да диктор исеме белән без исәпләп чыгардык, беркөнне Лия Михайловна белән 14 кеше булганбыз икәнбез. Диктор исеме телевидениенең зур гына тарихында, менә шул ГТРК Татарстанның зур гына тарихында, аннары соң яңа гасырга күчкәч битендә дикторлар булмады. Анда бөтенесе нәфифуфталары килеп фили бафладылар. Менә шул нәфифуфталары китте. Булай дикторлар вакытында менә шушы. Шуңа күрә мине борчыган әйбер урысча җөмлә төзелеше. Чыктым аркылы күпрерәк яңгыр юл. Ниндидер аңа акцентлар бирергә тырышалар. Белмим нәрсә ул. Бу безнең телнең менә деградациясы. Деградация, зәгыйфләнү процессы башланды һәм моны әгәр дә анда кайсыдыр радиодан сөйләп утыралар икән, шушындый тел белән, димәк моны бит әле тыңлый башкалар һәм бу тел әдәби тел шикелле тоела башларга мөмкин башкаларга. Һәм менә аңа иярүчеләр табыла. Һәм без менә шушындый телсез ниндидер ни урысча, ни татарча белми торган ни табырга мөмкин. Без шундый халык беркөнне, менә хәзер әйтим әле, беркөнне пресс-конференцияда утырам. Исемен әйтмим инде, ярар, сез бит инде дәүләти, шуңа күрә теге бер министр урынбасары урысча сөйли башлады, татар акценты бар. Татарча укый башлады, урыс акценты бар. Ягъни 2 телне дә белми торган кешеләр килеп чыктылар. Министр урынбасары бу. Безнең Татарстанның министр урынбасары шулай итеп татарча укый, татарча, урыс акценты белән укый. Татарча сөйли, урысча сөйли, татар акценты белән сөйли. Бер телне дә белми бу, ягъни мәсәлән. Менә шушындый буын килде. Һәм бу куркыныч безнең тел эшендә, бөтенләй бер эшендә. Шуңа күрә үзегезгә кабул итмәскә мөмкин, синдә андай бер юк. Үзебезгә юк, кабул итәм мин. Мин критиканы яхшы кабул итәм. Ул бит инде басма матбугат чараларында да бар, шулай. Алай гына да түгел, бу мәгарифтә дә бар. Бу һәр өлкәдә дә бар. Мәгариф мәсьәләсендә Яшел Үзәннең татар гимназиясыннан килгән бер татар теле укытучысының телевидениегә биргән интервьюсы минем өчен классик мисал булып тора. Ул әйтә, без татар телен укытуда төрле яңа методлар применять итәбез диде.
әйеме, төрле яңа методлар применять иткәч, юк, разный яңа методлар применять итәбез диде. Без татар телен укытуда разный яңа методлар применять итәбез диде. Менә шушылай, менә бу безнең татар теле. Бу татар теле укытучысы сөйләде, Яшел Үзәннән килгән. Ул инде моннан бик күп еллар элек минем күңел түренә кирип калды. Мин аны күңел дәфтәренә алтын хәрефләр белән язып куйдым һәм мисал итеп йөрим менә шушы әйберне. Менә ачыктан ачык әйтергә кирәк, әйме, безнең телгә дә, милләткә дә бөтен куркыныч иланы дигән менә мондый куркыныч фикерне каксак та без урыны белән кире каксак да, әйме, инкар итеп тә булмый бит. Бу процессны туктатыр өчен билгеле, без бары тик үзебезгә генә таяна алабыз. Тик менә тез буыннар калтыраучылар, икеләнүчеләр дә шактый. Бу мәсьәләдә күзәтүләрдән чыгып сез ни дип әйтерсез? Гаяз Исхакый әйткән бит 200 елдан соң инкираз дип, әйеме. Узган атнаны мин хәләл җифтем белән Чистайда никахта идем. Урынбасарым Алсу кияүгә чыкты һәм Салахова шуның никахында Чистайда булдым да. Шуннан соң кайтышлый без Гаяз Исхакый авылына кирип чыгарга булдык. Кирдек, карадык. Менә иң татар язучысы, иң милләтпәрвәр язучыларыбызның берсе. Авыл җимерек, юллар юк, музейны сүтеп, ябып, Чистайга күчермәкче булалар. Авылга бер нәрсә эшләргә теләмиләр. Авыл депрессияда, йортлар, яңа йортлар төзергә теләүчеләр юк, кешеләр яшәми, менә шул яшәп бетереп маташа. Менә теге пенсия фондында бар шундый срок доживания дигән, әйеме, яшәп бетерү срогы. Ягъни 18 елмы, 19 елмы син менә пенсия алган пенсияң, җыелган пенсия фондына җыелган акчаң, менә шушы яшәп бетерү срогына сузылырга тиеш. Менә нәкъ шуның шикелле анда шулай яшәп яталар һәм мин монда карадым да бер әйберне аңладым. Инкираз 200 елга сузылмый, әгәр без булай алып барсак, әгәр дә без авылны сакламасак, әгәр дә без улукларыбызны улылый белмәсәк, менә безнең инкиразыбыз бик тиз бетәчәк. Без милләтне әйтәбез, милләт дибез. Милләтне кем милләт итә? Милләтне Кытбетдиннәр, Шәйхетдиннәр, алар милләтне үстерүче ресурслар гына бирәләр. Ягъни яңа анда талантлар чыгаралар. Әйме, авылдан Кытбетдиннәр, Шәйхетдиннәр арасыннан килеп чыга, аларның балалары үсеп чыгабыз, менә без чыгабыз да, киләбез шәһәргә, кемдер булабыз да һәм милләтне үстерә башлыйбыз, аның файдасына эшли башлыйбыз, әйме, яши башлыйбыз милләт файдасына. Менә шул. Шуңа күрә без менә бу үсеп чыксыннар өчен ул үскән кешеләрне кадерләргә тиеш булганнарын да һәм аларның безгә зур эшләр эшләп калдырганнарын бигрәк тә. Чөнки кешеләрнең күз алдында мисал булырга тиеш. Әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эшендә йөзмәккә дигән әйбергә. Менә бу әйберне без күреп яшәргә тиеш. Бүген Гаяз Исхакый беркемгә дә кирәкми. Миңа аны дустым Наилнең әйткәне бар, менә Төркиягә, Наил Нәбиуллин Төркиягә баргач, Гаяз Исхакыйның анда татарлар күп, кабрендә караучы юк ди. Мин ди үзем ди күпмедер акча түләп ди, шундагы кешеләргә җыештырырга акча биреп калдырам, шулай итеп җыештырып торалар, андагы татарлар җыештырмый ди. Ягъни алар ул чит илдәге татарларыбызга да кирәк түгел, әйеме? Гаяз Исхакый. Мондагы татарларыбызга да кирәк түгел. Мондагысына аңлашыла. Чөнки ул татарлык өчен көрәшкән, бүген бу инде модада түгел бүгенге көндә. Аннан соң без әйтәбез, менә бер кызык әйбер, без татар модада түгел, Искәндәр әфәнде. Бүгенге көндә тел, милләт дибез, татар дибез, күкрәк кагабыз. Күкрәк кагу ул профессиональ милләтчелеккә әйләнде бүгенге көндә һәм югарыда утыручыларның. Әйдә алабыз да карыйбыз. Хәзер фамилиялап сөйләшсәк, бүген үк сине куалар эштән әймәс, фамилиялап сөйләшмибез. Югарыда утыручыларның кайсысының баласы татар һәм татарча белә? Берсенең дә татарча белүче баласы оныгы юк. Оныклары берәү берсенең тегендә кайсыдыр чит илләрдә, Лондоннарда, Парижларда һәм башка җирләрдә, әйеме? Шуңа күрә аларның татар буларак үз нәселләренең киләчәге юк. Алар безнең өчен, безне тынычландыру өчен чыгып күкрәк кагалар, әйеме? Менә диләр, без диләр, фәлән диләр. Барып анда теге Нью-Йорк сабан туйлары, Мадрид сабан туйлары ясап кайталар, әйеме? Вот ямле Мадрид сабан туйлары дип җырлыйсы гына калды, халык җырлары гына чыгарасы калды, әйеме? Чынлыкта бернинди ни дә юк. Ул әгәр дә теләсәләр эшлиләр иде һәм аны башлыйлар иде. Авылдан, җирдән ниндидер бармактан суырылган проектлар уйлап чыгармыйлар иде. Ул проектларны төзүгә безнең шикелләрне якын җибәрмәделәр. Анда бөтенесе, әйеме, одобрямслар утырдылар. Бөтен ниләрне җыйдылар. Ни өчен? Безне якында китермиләр анда. Чөнки без үз сүзебезне әйтәчәкбез һәм аның өчен талашачакбыз һәр җөмләбез өчен. Илфат Файзрахманов бармы анда? Мин бармы анда? Юк. Анда
әйе шул, менә шулай булса ярый инде дигән ниләр утырдылар. Шуңа күрә, гафу җәмәгать, бернинди шын эштә алып барылмый, алып барылмаячак һәм алып барырга уйламыйлар да. Бу бары тик тынычландыру сәясәте генә. Безнең хәтта мәгариф өлкәсенә керсәк, полилингваль, билингваль мәктәпләр диләр, әйеме? Ә ул полилингваль, билингваль мәктәпләрдә безнең татарча укытылуның тырышы нинди дәрәҗәдә соң? Әгәр дә безнең татарның зыялы, талантлы балалары өчен Актанышта ачылган мәктәптә бөтен дәресләр урысча алып барыла икән, нинди татарлык турында сөйләшергә мөмкин, нинди татарның киләчәге турында? Бүген икенче гимназиядә тарих быел урысча укытылды. Ни өчен? Чөнки татарча укыта торган укытучы таба алмадылар. Ни өчен таба алмадылар? Чөнки бүтән безнең татар укытучыларын әзерләмиләр. Татарча тарих укытучысы булмаячак. Киләсе елга география укытучысы булмас. Аннары соң тагын башка булмас. Конкуренция булмау да менә сәбәпчедер моңа. Чөнки татар мәктәпләре өчен әйтик, конкуренция булмаса, көндәшлеккә сәләтле булмасалар алар, билгеле алар бетеп бара. Көндәшлеккә сәләтле булмасалар дигәннән мондый әйбер. Көндәшлек була алмый. Элек бар иде. Менә мәсәлән нидә Дербышкида 106-нчы мәктәп бар иде, әйеме? Монда Казанда 2-нче әле ул совет чорында, менә ул 10-нчы интернат дип атала торган иде, әле ул 10-нчы интернат мәктәп дип атала иде ул, әйеме? Совет чорында бар иде. Аннан бик күп талантлы, күренекле кешеләр чыктылар шушы мәктәпләрдән, әйеме? Һәм милләт өчен файдалы кешеләр, һәм берсе дә югалмады. Беләсезме, ни өчен? Чөнки анда тәртип икенче төрлерәк иде. Үзебезнең менталитетта үстеләр балалар һәм алар югалмадылар. Менә шушы бар иде безнең терек лицейлары, алардан чыктылар, бик акыллы, тәүфиклы балалар чыктылар, әмма аларны да юк иттеләр. Бүгенге көндә безнең Казанда бердән-бер саф татар телендә укыта торган 2-нче гимназия бар, әйеме? Башта ата-аналар үзләре бирәселәре килмәде. Булды шундый чор, татар мәктәбенә бирәселәре килмичә татар классларын үтерделәр, татар мәктәпләрен үтерделәр. 16-нчы гимназия татар мәктәбе буларак, татар гимназиясе буларак төзелгән иде, саф татар гимназиясе буларак төзелгән иде заманында. Мин балаларымны шунда Глушкода яшәгән вакытта шунда китердем, Дубравный урамына, шушы гимназияга китердем. Башлангычта укыта башладым, мин күрдем, бу мәктәп тулайым урыслашкан. Башлангычта бар иде, әмма ул тулайым урыслашкан, ул мәктәпне биргәннәр иде, урыска тулысынча биргәннәр иде. Шуңа күрә мин балаларны алдым да тиздән 2-нче гимназиягә илтеп тапшырдым. Чөнки миңа бер мәктәптән 2-нче мәктәпкә күчерергә кирәк түгел. Менә без үзебезнең мәктәпләрне бирдек. Балалар бакчаларын, татар балалар бакчасы итеп төзиләр дә, шалт дигәндә бер заман карыйсың, җыя башлыйлар урыс фамилиялары. Аларны татарча өйрәтергә дип җыялар бит. Син башта үзеңнекен татарча сөйләшергә өйрәт, аннары башка кавымны өйрәтә башларсың. Безнең зур хатабыз булды менә нәкъ шул урыс баласын татарча өйрәтергә тырышуда булды. Шуның аркасында без менә шушы Казанны күрдек. Бүгенге көндә татар мәктәбен бөтенләй калдырмадылар. Имештер өйрәтәләр. Без бүген сәләтне үтердек. Сәләт татарның сәләтле балалары өчен иде. Әйеме? Бүгенге көндә сәләт юк. Сәләт бүген балаларны бызып кайтара торган бер оешмага әйләнде. Минем матур гына яулыклар киеп йөргән, ниләр белән йөргән, әйеме, озын итәкле, озын киемнән йөргән кызларым сәләткә барып кайтканнан соң, әйеме, ниләрен, яулыкларын сала башладылар, итәкләрен кыскарта башладылар, джинсларга күчә башладылар, һәм башкалар, әйеме, һәм урысча сөйләшә башладылар. Үзләренең бараслары килеп тора. Инде мин хәтта милли мөхиттә җирсеннәр, ичмасам дигән әйбер белән бирә башладым. Миңа аннары соң андаларны Настя апалар тәрбияли башладылар, әйеме. Чөнки аларга әйткәннәр, нигә заманында, нишләп сез монда бөтен милләт балаларында җыймыйсыз дигәннәр. Нәтиҗәдә безнең татарныкы да бетте, әйеме, татарның сәләте дә калмады. Хәзер урысны да анда татар итеп тәрбияләп булмый, башка кавымнарда да анда татарчага өйрәтеп булмый. Нәтиҗәдә без кемнәр өчендер бизнес ясый торган бер нигенә ясап лагерь гына калдырдык. Бетерделәр. Без нинди юнәлештә хәрәкәт итәргә тиешсең болай булгач? Без инде сүзебезне чикләргә тиешбез. 1 минут вакытыбыз калып бара. Без нәкъ башкортларча компромисссыз
оятсыз рәвештә хәрәкәт итәргә тиешбез. Без йомшак кына барада безнекеләр бараларда ике халыкның дуслыгы, бер беркетнең ике канаты булу турында сөйләшеп кайталар, әйме? Бер нинди ике канат турында да сөйләшү юк. Безнең милли мәнфәгатьләребез бөтен башка мәнфәгатьләрдән дә өстен. Югарыда утыручылар бер әйберне белергә тиешләр. Әгәр дә татар халкы булмаса, Татарстан дигән дәүләт булмый, Татарстан дигән дәүләт булмаса, алар булмыйлар, аның президенты да булмый, премьер-министры да булмый, аның президент аппараты да булмый, һәм башкалары да булмый. Шуңа күрә дәүләт советы да булмый, әйме? Шуңа күрә алар үзләренең утырулары, үзләренең дәрәҗәләре белән үк, шунда утырулары белән үк милләткә бурычлы беренче чиратта, бу дәүләтнең булуына бурычлы беренче чиратта. Шуңа күрә уйларга тиешләр, телне саклау һәм башканы саклау һәм үз балаларын, үз оныкларын татарча өйрәтү өстендә беренче чиратта уйларга тиешләр. Рәхмәт, Искәндәр Сиражидов, студиябезнең кунагы. Инде вәгъдә әйткәнчә, әңгәмәбез бик кызык булды. Рәхмәт сезгә. Тагын күрербез студиябызда дип өметләнәбез. Бу минем беренче һәм соңгы килүем булды дип уйлыйм, әмма әйтәсе сүземне әйттем.